Эфирдатна информацион программасы белән Саба дулкыннары телевидениесе. Хәерле кич, исәнмесез? Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында безнең иҗат төркеме әзерләгән материаллардан белерсез. Алар хакында кыскача. Тарихи ватанны саклыйк 18 апрель һәйкәлләр һәм тарихи урыннарны саклау көне иде. Христиан динендә булучы райондашларыбыз олы көн бәйрәме, ягъни Пасханы каршы алырга әзерләнә. Бу атнада баш бухгалтерлар һәм муниципаль хезмәткәрләр дә һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Хәзер барысы хакында да тулырак. Бөек Ватан сугышы ветераннарына, тыл хезмәтчәннәренә һәм сугыш тылларына 9 май җиңү көне алдыннан зур хөрмәт күрсәтелә. Шушы көннәрдә районыбызда яшәүче ветераннарга президентыбыз Рөстәм Миңнехановның котлаулары килеп иреште. Тәбрикләүләрне шәһәр һәм авыл җирлекләре башлыклары һәр ветеранның өенә барып үзләре тапшыралар. Дәүләт район җитәкчелеге исеменнән җылы теләкләрен җиткерәләр. Кичә Саба шәһәр җирлегендә яшәүче Бөек Ватан сугышы ветераннарының тол хатыннарына күчтәлешләр тутырылган зур пакетлар өләшендә. Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов, район ветераннар оешмасы рәисе Фәнил Ильясов, Саба гимназиясының юн армиячеләре белән бергә Сабада яшәүче Рукия әби Муталлипова йортына килдек. Без килгәндә әбиебез ясалган рәсемнәрне буяп утыра иде. Әйе, бер карашка гаҗәп булса да, кызы Наилә аңа шундый биремнәр бирә. Кул бармаклары хәрәкәтләнсен ди ул, кан йөрсен ди. Аннары көн сайын диктант яздыра. Монысы хәтере бетмәсен өчен. Рукия әби өенә 4 төрле газета журнал килә. Ул аларның һәммәсен күзлексез укый. Кызы пешергән ризыкларны яратып ашый. Рукия әби тумышы белән Кызылмиша авылыннан. Гаиләдәге 5 баланы ятим калдырып әнисе үлеп китә. Гаиләгә яңа әни килгәч, ул да 5 бала таба. Рукия әби аларның иң улысы. Үз гомерендә борчу мәшәкатьләрне күп күргән, ачлык, ялангачлык та аны шитләтеп үтмәгән. Тормыш иптәше белән 3 бала үстерәләр. Бүген әбекәй кызы Наилә тәрбиясендә яши. Бөек җиңүнең 77 еллыгын белән үзебезнең ветераннарыбызны котларга йөрибез. Менә шуларның берсе Рукия апага килдек. Рукия апа инде ул безнең җирлегебездә иң олы өлкән кешеләребездән санала. Аңа Алла берсә bir гасыр була инде туган көнне. Шуңа күрә менә без аны ихтирамлап, хәзер котлап үтәрбез, Алла берсә. Аңа исәнлек, саулык теләп каласы килә. Алдагы елларда даган исән-сау бергә шушылай очрашып, бәйрәмнәрне бергә үткәрергә дигән өметтә каласы килә. Бүген Рукия апабызга килдек. Шуннан да ул безнең Саба җирлегендә иң өлкән кешеләрнең берсе инде. Без аның һәрвакыт менә киләбез, хәлләрен белешеп торабыз. Һәрвакыт аның өендә тәртип, аның менә караучысы үзенең кызы инде, аның үзенең дә яше хәзер субханалла дип әйтергә кирәк. Бик матур гына итеп яшәп яталар. Киләчәктә дә әле Рукия апаның менә 100 еллыгына да килеп китәргә, киләсе җиңү бәйрәмнәрендә дә яңадан очрашырга язсын. Аңа сәламәтлек телик, аның кызына сәламәтлек телик, матур гына яшәсеннәр. Көннәребез матур, елларыбыз тыныч, аларга исәнлек, саулык яңадан да. Рукия әбинең тиздән олы юбилее. Аңа 1 июньдә 100 яшь тула. Әниләренең сау сәламәт булуы балаларына нинди зур бәхет бит ул. Бәхетле, конечно. Әниең янында булу бәхет инде ул. Бик бәхетле. Бик бәхетле. Ул тыңлаучан әби, аның белән яшәргә дә була, бөтен эшне нитәргә була. Ул тыңлаучан нәрсә әйтсәм бөтенесен дә үти. Бер вакытта каршы килмә. Менә минем әйтәм икән, шул сүзне бөтенесен дә тыңлый ул. Без Флора апа Сыңгатоваларда да булдык. Флора апа 1931 елның ноябрендә байлар сабасында туа. Ул бу якты дөньяның ачысын да, төшесен дә татый. Сугышның ифрат дәрәҗәдәге кайгы хәсрәте алар гаиләсендә урап узмый. Флора апа озак еллар бакчада пешекче булып эшли. Ире Хәким аби белән 4 бала тәрбияләп үстерә алар. Тормышлары киләнеп, балалар үсеп, оныклар сөя башлагач, Хәким абый барысын да калдырып китеп бара. Флора апа улы Рафис килене Зөлфия тәрбиясендә бүгенге көндә бик рәхәт гомер кичерә. 9 оныгы, 13 оныкчыгы бараның. Өлкәннәребез бар булганына сөенеп, рәхмәт әйтеп яши белә. Пенсияны күп бирәләр, балаларга рәхмәт яусын, игелек күрсеннәр. Алар мине хөрмәтләгән шикелле барсын да Аллаһ Тәгалә аларны хөрмәтләсен. Оныкларым да бар да үлеп торалар. Шушы 2 бала менән нишәргә белмәй йөриләр бүген иртәдән. Иртәдән рәхмәт яусын.
Tırmışlar Allah'a şükür Elfiye. Açlığında gördük, yoklığında gördük, tınışlığında gördük. Allah'a şükür bu yıllarda tırmış bir heybet, rahmet yavşın. Pensiyem köp, pensiyem jite, Allah'a şükür balalar koruylar rahmet. Soba şəhər җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов, район ветераннар оешмасы рәисе Фәнил Ильязов, Флёр апага тыл ветераннары өчен тутырылган махсус күчтәнәшне тапшырдылар. Флёр апа Сыңгатова бүген бар булганына шатлана, сөенә һәм балаларына рәхмәт әйтә. Һәм шуңа күрә дә түр башында балкып утыра ул. Biz görgənni balalar da, anıqlar da görüge yazmasın. Бәхетле, озын гомер телибез аңа. Балаларның юл транспорт фаҗигаләренә юлыгуы элеккеге вакытлардан ук кискен проблемаларның берсе булып калды. Аны хәл итү максатыннан 1973 елда беренче мәртәбә яшь инспекторлар отрядлары оештырылды. Урамнарда һәм юлларда культуралы тәртипне, коллективизм хисен, кеше яшьтәге мәктәп балалары арасында юл хәрәкәте кагыйдәләрен пропагандалау алар алдына бурыч итеп куелды. Кичә 21 апрель көнне Бойлар Сабасы гимназиясында районның ЮХИДИ бүлекчәсе яшь инспекторлар арасында куркынычсыз тәгәрмәч конкурсын үткәрде. Бәйгенең тантаналы ачылышында ЮХИДИ инспекторларын, оештыручыларны 21 команда сәламләде. Балаларның юл хәрәкәте кагыйдәләрен төгәл белүе нәкъ менә шундый чараларда ачыклана да инде. Һәр команда 4 кешедән 9-11 яшь аралыгындагы 2 кыз, 2 малайдан тора. Параллель рәвештә алар юл хәрәкәте кагыйдәләре, беренче медицина ярдәме күрсәтү, велосипедны фигуралы йөртү, тормыш иминлеге нигезләре буенча көч сынашты. Агитбригадалар чыгышы быел балаларга куркынычсыз юллар исеме астында үтте. Фигуралы йөртүне Кибәче мәктәбе командасы башлап җибәрде. Шулай да укучылар өчен иң катлаулысы юл хәрәкәте кагыйдәләре бәйгесе. Ул ЮХИДИ инспекторы Илнур Насыйбуллин җитәкчелегендә үтә. Безне өйрәттеләр Инсаф Байрамов. Без бик өйрәндек. Хәзер без монда килеп урыннар аларга булдык. Юл йөрү кагыйдәләрен саклыйсыңмы? Ая. Кичә генә пешеходтан сәпитвән төштем. Без аралашкан укучыларның күпчелеге беренче медицина ярдәме күрсәтү бәйгесен үз иткәнлеге ачыкланды. Бу бәйге инспектор Фаил Мәҗитов күзәтүендә. Шәмәрдән лицее командасын җитәкчеләре Илмира Гәрәева ныклап әзерләгән. Кабинетка кергәнче биремнәрне хәтердә яңарталар. Я больше всего люблю медицину. Потому что я могу оказать первую помощь в любых ситуациях и буду готов ко всему. И в дальнейшем я планирую связать свою жизнь с медициной. Узган елгы бәйгенең район турында беренче урын алган Сәләтле балалар мәктәбе командасы быел да җиңәбез дип килгән. Безнең команданың исеме Светофор. Без Сәләтле балалар мәктәбендә укыйбыз. Без узган елны районда беренче урын алып Казанга бардык. Казанда без беренче унлыкка кирдек. Быел дагы без монда килдек җиңеп кайтып китер өчен. Барлык көндәшләреннән дә өстен чыгып быелда район турында Сабаның Сәләтле балалар мәктәбе командасы җиңү яулады. Икенче урынны гимназия командасы алды. Шикшеләр 3нче урында, җиңүче командалар агитбригадалар арасында да ачыкланды. 3нче урында Сәләтле балалар мәктәбе, 2дә икшермәләр, 1нче урында Шәмәрдән лицее командасы. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясының төп максатларының берсе балаларга мәктәпләрдә юл йөрү кагыйдәләрен, аларны юлларда үзләрен дөрес тотуын өйрәтү. Профилактика детско-дорожного травматизма. Быелгысы елда, Аллаһка шөкер, безнең районыбызда балалар катнашында ДТПлар теркәлмәде. Әлеге максатларга ирешүдә безнең мәктәпләрдә оешкан юный инспектор движения отрядлары зур ярдәм күрсәтәләр. Алар ел буе барган төрле акцияларда, мероприятиеларда катнашалар. Тарихи ватанны саклыйк, ЮНЕСКО каршындагы һәйкәлләрне һәм тарихи урыннарны саклау мәсьәләләре буенча Халыкара Совет Ассамблеясы тарафыннан оештырылган әлеге көннең девизы шундый. Ул 18 апрель көнне билгеләп үтелде. Тулырак алдагы сюжетта. Һәйкәлләргә килик, гөлләр куйык, һәйкәлләрне тыңлыйк тың гына. Алар олы бер мирас булып, бистәбезнең нәкъ үзәгендә тупланган.
Билгесез солдат, тыл хезмәтчәннәре, әфганчылар, Ленин һәйкәлләре. Курсабаш авыл җирлегендә Бөек Ватан сугышында һәлак булган якташларга багышланган обелиск бар. Биредә Советлар Союзы герое Зәки Хәбибуллинга бюст куелган. Бәясе 332 мең сум тәшкил иткән әлеге һәйкәлне 2018 елда ПМК 159 җәмгыяте төзегән. Бүгенге көндә бу һәйкәлдә 192 солдатыбыз күрсәтелгән. Бу солдатларыбыз шушы безнең Курсабаш авыл җирлегеннән Бөек Ватан сугышына киткән солдатларыбыз. 192 истәр өчен бүгенге көндә безнең бу солдатларыбызның яңадан солдатларыбызның барлыгы буенча яңадан истәмә эшләр бара. Шуңа күрә без һәйкәлебездә әзрәк урын калдырдык. Килеп чыккан солдатларыбыз без анда истәячәкбез. Татнефть хәйрия фонды һәм яшьләр эшләре буенча федераль агентлык грант ярдәме белән тормышка ашырылучы проектта катнашу нәтиҗәсендә Зәки Хәбибулла улының биографиясына гаджет аша күчүне тәэмин итүче QR-кодлы өстәл узган ел куелган. QR-кодны шушы өстәлне куйганда ук инде кызыксынучылар шул көнне куеп карадылар. Чынлап та эшлим икән бу, әле бит инде ул безнең җирлек буенча, гомумән Саба районы буенча берничә җирдә генә бар. Һәйкәлләрдә гомумән минем белгәнчә бу бездә генә. Курсабаш авыл җирлегенә керүче Югары Утар авылында туган герой белән якташлары горурланып яши. Зәки Хәбибуллин Бөек Ватан сугышында Висла елгасын кичкәндә күрсәткән батырлыгы өчен аңа Советлар Союзы герое исеме бирелә. Әйнаның үлеме Польша азат иткән вакытта Альт-Рупин, Хайной Рупин шәһәрләрен азат иткәндә дошман полисы 1 май көнне аны һәлак итә. Геройның батырлыгы мәңгелек. Аны якташлары да искә ала. Безнең мәктәбебездә туган якны өйрәнү музее бар. Аңа багышланган пишмагыбыз бар. Һәм инде шушы пишмакта аңа багышланган альбом куелган. Геройларны барлау эше дәвам итә. Максатлары онытылып калган исемнәрне мәңгеләштерү. Бергәләп шул исемнәрне барлыйбыз. Бүгенге көнгә хәле эш әле дәвам гына итә. Бөтен исемлекләр әле барлап бетерелмәде. Менә бу хәтер китабыннан да күп исемлекләр барладык. Кызганычка бөтен исемлектә юк, конечно, монда. Бүгенге көндә хәзер без барладык инде. Менә авыл җирлегеннән алдык исемлек, анда безнең үлгәннәре 196 кеше булды. Исән булып кайтканнары 132 барлаган. Хәзер безнең бик каты интернет бит инде бар. Интернет элемтәсеннән таптык 278 исемлек. Анасын шушы китаптан барладык 31 исемлек. Алар бөтенесе барлап бетерелмәде. Эш әле бик каты дәвам итә. Бу хәзер шушы списокларны без чагыштыру өстендә барабыз эшне. Мәдәни мирасын саклауга үз өлешен кертүче Кадрия Җиһаншина тарихны укыганда алган тәэсирләре белән дә уртаклашты. Якташларыбыз батырлыгына соклануын да яшермәде. Үзебезгә туплап куер өчен без генә түгел бит, бездән сында кешеләр кала, аларга да бик кирәк бит бу. Әле бу моның өстендә эшлисе, табасы, алга таба эшләр бик күп. Сагыш хатирәләр, батырлар истәлеге, туар буыннарга күчеп, гасырлар буена яшәр. Батыр үзе үлсә дә, исеме үлмәс. Батырларның даны мәңгелек. Бу атна ахырында, ягъни 24 апрель якшәмбе көнне христиан динендә булучылар олы көн уразасы тамамлану һәм Христосның яңадан терелү көнен бәйрәм итәчәкләр. Пасха алдыннан православие динендәгеләр ураза тота. Моңа бәйле рәвештә һәр халыкның үзенә хас йолалары, гадәтләре бар. Алдагы хәбәребезне без Искик Ширмә авылыннан әзерләдек. Анда яшәүче керәшеннәр белән очрашып, Пасха алды әзерлекләре турында кызыксындык. Тулырак Райля Галявина сөйли. Иске Икшермә авылы ерак тарихта урыслар авылы булган дигән мәгълүматлар бар. Хәзер инде аларның саны әзәйгән, күпчелекне татарлар тәшкил итә. Һәм авылдагы төрле милләт вәкилләре үзара дустана мөнәсәбәттә яши. Менә бу көннәрдә христианнар олы көн уразасы тамамлану алды бәйрәм кәефе белән кунакка йөришәләр. Любовь Кузнецова шул нияттән дусларын көтә. Алар бер-берсен үз иләрендә кабул итүне матур гадәт итеп саклыйлар. Христиан динен тотучылар 6 мартта май чабуны бәйрәм иттеләр. Шуның 2нче көнендә алар 49 көнлек уразаларын башлап җибәрделәр. Инде менә бу көннәрдә аны тәмамлап 24 апрель якшәмбе көнне Христосның яңадан терелү көнен бәйрәм итәргә әзерләнәләр. У нас сейчас идет Великий пост, который предшествует Пасхе. Пост идет 49 дней.
Из них с последней недели самая строгая поста. В пятницу вообще не едят. И вообще Великий пост у нас не едят животную пищу, яйца, молоко, творог, масло, ничего. Даже растительное масло только можно по субботам и воскресеньям. И рыбу 2 раза за эти дни. 7 апреля Благовещение Пресвятой Богородицы и вербное воскресенье. Вот в этом году это было 17 апреля. Пост вакытында süt, балык, йомырка һәм итле ашлардан, тирлек майларыннан баш тарталар. Һәм озакка сузылган посттан соң мул табын әзерлиләр. Элек-электән килгән гореф-гадәт буенча бәйрәм куличлары пешерелә, йомыркалар буяла. Для покраски яиц берется вода. Ставится на огонь, в нее кладется шелуха луковая. Но бывает красим. В магазине берем краску. Вот я крашу луковой шелухой. Так, нужно закипятить воду, чтобы вода закипела. Как закипит, потом кладем яйца. Краска из луковой шелухи. Сейчас будем сюда погружать яйца и варить их. Остужаем. Это у нас получается экологически чистая покраска. Буялган төсле йомыркаларга бәйрәм күлмәкләре киертү хәзерге заман яңалыгы. Аларны балаларга өләшү дә, кабул итеп алу да күңелле. Тормыш символы булган йомыркаларның саны күбрәк булган саен, шатлык, сөенечләр дә шиксез була дип санала диләр. Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Христос воскресе! Воистину воскресе! Чистым сердцем Тебе славить. Иске Икшермә авылында яшәүче Керәшен ханымнары юлалары сагында торучылар. Алар 49 көн уразаны да бар шартын туры китереп тоталар. Мәсәлән, бүгенге җомганы олы көн алдыннан гомумән дә аш килеш үткәрергә кирәк икән. Христианнар шулай җаннарын гынахлардан арындыралар, чистарыналар. Готовимся к Пасхе за это время, убираемся в доме, чистим все, чтобы встретить светлое воскресенье Христово в чистоте. Раньше в старину старые домики были, если была возможность, клеили обои, украшали дом, вот этим пихтой украшали дом, цветы на пихту вешали. Валентина Пискунова авылда бик хөрмәтле ханым. Ул христианнарны соңгы юлга озатуда катнашып, башлап йөри. Укуларны җиренә җиткереп башкара. Пасха безнең иң олуг бәйрәмебез дип, аны каршы алганын сөенеп сөйли. Очень большой праздник Пасха, потому что в этот день воскресает как раз Иисус Христос. Это наш самый главный Бог, как будто. Он родился от Святого Духа. И Мария, Дева, Мать Его, Божья Матерь, Дева Мария, Пресвятая Богородица, мы говорим. Я всегда говорю, Царица, Мать Владычица, вот всегда говорю, помоги мне, Господи, сохрани нас, сохрани нашу всю семью, дай благополучие семье. Вот всегда читаю молитвы, я с утра все молитвы наизусть читаю, вечером читаю, ложусь спать, и благодарю за это Господа. Пасханың олуг төп ризыгы кулиш. Валентина Пискунова аны әзерләүнең остасы. Үзегенә белгән серләр белән гаиләсенә сигезләрне пешерә икән. Бүген безнең белән иремчектән ясалган ризыгы белән дә бүлеште. Нас с детства уже приучили соблюдать все праздники божественные. Поэтому мама нас всегда учила вот так делать, вот так делать. И мы к этому привыкли. Всегда с мамой ходила в церковь, молилась по-своему, как могла, по-детски. И вот так. И сейчас продолжаю всю традицию. Вот. Пасхи начинаю готовить. Вот яйца крашу в субботу, яйца крашу, потом делаю Пасху. Пасха, она из творога. Очень вкусный продукт, как говорится. Творог, рецепт туда, сметана, масло сливочное, на это. Потом изюм, ложу ванилин. Все это мешаю. Есть у меня специальная форма.
формочку кладу марлю, выкладываю творог. Творог выложу, потом делаю все под пресс. И он до утра у меня застывает. Потом опрокидываю с утра и украшаю. Получается вот такая паска. Ханымнар бергә җыелганда укуларга зур әһәмият бирәләр. Гомумән христианнарда иртәнге, кичке табынулар дини гадәт. Олы көнне каршы алганда да бу мәҗбүри ритуал. Бу укулар быел да гадәт буенча Любовь ханымнарда булачак. Как для всех, для русских христиан, тоже для меня такой же большой, великий праздник Пасха. Также собираемся, празднуем. Приходят к нам в наш дом по традиции. Раньше к маме приходили, мама была живая, все старушки. Мамы сейчас нет, ко мне стали приходить. Собираемся у нас. Также вот молимся, встречаем, потом разговляемся. Кто что принес, все это ставим на стол, кушаем. Даже немножко где-то и красненького вина выпить можно уже в эту Пасху. Так вот гуляем, встречаемся. Күп милләтле икшермәлеләрне дустана мөнәсәбәттә яшәтүдә мәдәният йорты хезмәткәрләренең дә роле зур. Дини бәйрәмнәр йолаларны күмәкләшеп, бөтен шартын туры китереп уздыралар алар. Гүзәл Әхмәтҗанованың эш алымнары коллегалары тарафыннан да үрнәккә алына. Безнең авыл күп милләтле авыл инде ул. Мин үзем татар булсам да, барыбер менә шушы рус дине мөхитендә үскән кеше, чөнки минем әбием керәшен, әнием керәшен булып торалар бит инде. Һәм безнең электән кичкенәдән менә шушы рус диненә шул мөхиттә үстем инде мин. Безнең өйдә дәген иконалар бар иде. Әби менә шушы бәйрәмнәрне хөрмәт итеп үткәрергә өйрәтте безне. Шушы Пасхага әзерләнәдерик, бездә шулай ук өйләрне җуадырыйк, чистартадырык бөтен җирне, шулай ук йомыркалар нитәдерик, кызарта идек, куличлар пешерә идек. Ничектер ул кичкенәдән шулай итеп үскәчтә, ничектер безнең бәйрәм шикелле итеп үстек инде без аны. Шуны да әйтәсем килә, мин генә түгел, гомумән безнең авылда менә шундый тыгыз бәйләнештә торалар бит инде. Татарлар да, руслар, керәшеннәр. Шуңа күрә инде бөтен бәйрәмнәребезне бергәләп үткәрәбез. Табын артында сыйланулар олы көнне каршы алганнан соң һәр йортта бәйрәм төсмерен ала. Изгеләндерелгән ризыктан авыз итү изге теләкләр белән озатыла. Отче наш, же си на небеси, да святится имя Твое, да придет царство Твое, да будет воля Твоя, як на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого, ибо царство есть Твое, сила и слава, во веки веков. Аминь. Кушайте. Кушайте во здравие свое. Милләтләр, диннәр төрлелеге дигәндә без аларга ихтирамлы һәм хөрмәтле. Алар үз артыннан тәрбия чараларын ияртә. Олы көннән соң, мәсәлән, христианнарда зиратларга бару, мәрхүмнәрне искә алу, каберлекләр җыештыру мөһим чара булып тора. Бу эшкә бигрәк тә яшьләрне тарту бурыч итеп куела. Менә шуңа да бу көн христианнарның иң якты һәм күркәм өмет, яз һәм рухи яңарыш бәйрәме. Кичә 21 апрельдә баш бухгалтерлар көне билгеләп үтелде. Бу көн үзе рәсми рәвештә календарда теркәлмәгән. 28 ел дәвамында билгеләп үтелә торган бәйрәм Главбух журналының чыга башлавы белән бәйле. Журналның беренче саны 1994 елның 21 апрелендә дөнья күрә. Баш бухгалтер хезмәтеннән башка хуҗалык эшчәнлеген күз алдына да китереп булмый. Гөлшат Галиакбарова хәбәре. Баш бухгалтер һөнәри кешедән бик зур җаваплылык һәм игътибарлылык таләп итә. Кичкенә генә детальне дә, санны да күз уңыннан ышкындырырга ярамый. Алар эшендәге кичкенә генә хата да бик зур проблемаларга китерергә мөмкин. Шуңа күрә әлеге вазифада шын профессионаллар гына эшли ала.
Жауаплыгы шекленген Саба җәмгыятенең Мишән филиалының баш хисапчысы Рания Хайруллина 25 елдан артык исәп-хисап эшендә. Мәктәптә укыганда ук аңа укытучылар нәкъ менә әлеге һөнәр иясе булачагын юрыйлар. Минем бөтен тормышым шушы авыл белән бәйләнгән. Мишән урта мәктәбен тәмамладым. Мишән урта мәктәбендә укыганда ук төгәл фәннәрне бик нык яратып үзләштерә идем. Шул вакытта укыганда укытучым Сөнәрә Хәбировна Рания, син бухгалтер булырсың инде дип юрап куйган иде. Мәктәпне тәмамлагач, Тукай исемендәге колхоз стипендият итеп Лаеш авыл хуҗалыгы техникумына җибәрде. Лаеш техникумын тәмамлап кайткач, шушында Тукай исемендәге колхозда хисапчык булып эшли башладым. Баш хисапчының эше бик күп. Һәр санны тикшереп, аның өчен җавап бирә. Заман белән бергә яңа программаларда эшләргә өйрәнү, төгәл, гадел, намуслы булу, зур ихтыяр кеше сорый торган хезмәт ул. Отчетларны үз вакытында тапшыру өчен вакыт белән исәпләшмәгән чакларда очрый. Вакытында отчетларны биреп барырга кирәк инде. Хәзер бит инде бөтен отчетларны налоговыйларга компьютерда бирәсең. Сорогы бар, сорогыннан үткәнче биреп барырга кирәк. Һәр хезмәтнең нәтиҗәлелеге коллективка да бәйле. Мишәндәге бухгалтерия хезмәткәрләре бер-берсен аңлап эшлиләр, кирәк вакытта бер-берсенә ярдәмгә дә киләләр. Мин монда 2009 елда килгән идем. Аңарча Тимшек хуҗалыгында эшләдем. Онда бухгалтерия турында монда килдем инде. Без монда бергә эшли башладык. Мин килгәндә 5 кыз иялар, аның берсе кетте, 4 угыллар. Һәм бергә матурдан эшлибез, бергә ел башында да көндәлек эшләрне планлаштырып эшлибез инде Рания белән. Так фикергә килеп. Туганың белән бер коллективта эшләү исә аеруча җаваплы. Бер-берең өчен борчыласың, җан атасың. Рания ханымның бер туган апасы Нурфия да биредә бухгалтериядә эшли. Туганнар иң элек бер-берсенең хәлләрен белешеп алалар. Эш вакытында килеп чыккан кыенлыкларны да бергәләп хәл итәләр. Мин 2007 елдан бирле шушында бухгалтериягә эшкә кирдем. Рания инде миңа. Мин аннан киңәш сорадым инде, шулай мин эшли алырмын микән дип. Ул миңа инде тырышырбыз апай, мин сине өйрәтермен. Бергә ничек тә эшләрбез дип киңәшен бирде һәм мин шуннан бирле 18 ел бергә иңгән куеп матур гына эшләп киләбез. Бухгалтер эше инде ул читтән караганда бик җиңел шикелле. Эшенә керсәң инде аны эше бик күп. Елдан-ел инде арта, һәм анда шул без инде барыбыз да бергә бер коллектив булып, бер-беребезгә ярдәм итеп, иңгә куеп, тырышып эшлибез. Һәрбер соңга җавап бирергә тырышабыз инде. Рания инде безгә инде һәр вакытта да ярдәм итә. Ул безгә инде бер вакытта да җил яңгыр тидерми, бөтен авырлыкны үз өстенә ала. Бухгалтериядә эш бер генә көнгә дә тукталып тормый. Һәркем үз тармагы буенча исәп-хисапны алып бара. Баш бухгалтер аларның һәр кайсын тагын бер кат тикшерә, нәтиҗәләр ясый. Мишән хуҗалыгында бухгалтерия эше төгәл бара икән, монда баш хисапчы Рания Хайруллинаның бик зур хезмәте кергән дигән сүз. 21 апрель календар битләрендә муниципаль хезмәткәрләр көне буларак та языла һәм билгеләп тә үтелә. Дөресрәге җирле үзидарә көне дип йөртелә ул. Әлеге хезмәттә булучылар авыл кешесенең тормыш көнкүрешендәге күп төрле мәсьәләләрне хәл итеп, яшәү шартларын, уңай торак пунктларының даими төзеклеген тәэмин итәргә тырышалар. Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Мөбарәк улы Хәсәнов бу хезмәттә 19 елын эшли. Башкарылган һәм алга куелган бурычлар җитәкченең бер эш көне турында Гөлназ Гатауллина материалында. Иртә белән шул сәгать 5-тә 6-да чыгып, 7-гә кадәр шушы урамнарны әйләнеп, коммунальныйларга кайдан инде тәртипсезлек бар, аннары директоры белән иннәргә без эш белән сөйләшеп торабыз инде. Кайсы урамда шуп бар, кызларга җыештырырга. Расих Хәсәновның эш иртәсе 19 ел инде менә шулай Саба урамнарындагы хәләтне күзәтүдән башлана. Кайда нәрсәне тәртипләргә кирәк, күзгә иң беренче шул вакытта ташлана. Үземчә инде мин Сабаны бүлдем 9 кварталга. Һәр көнне менә шул 2-3 кварталны әйләнеп чыгасы була инде. Чөнки ни дигәндә территориябез бик зур. Карап бетерергә кирәк. Менә монда инде утыртылган наратлар, агачлар инде Саба җирлегендә үзегез күрәсез бик күп инде. Һамандагы искиләр бар әле менә бу якта да менә быел булар инде.
süttürürgə tiyişmiz iskilerini. Bizden her yılda 10-15 orta sabah bilen 2 sene 10-15 yini sütüp var bizimde. Bu yıldağın bana şimdi stilde bir 10 yini süttüresi var. Halk bilen anlaşıp birge işlep şoşlayttırıp iskilerini sütüp varabız. Җирлектәге вазгыять белән танышканнан соң көнгә бурычлар билгеләп, ул төп эш урынына кайта һәм күп санлы мәсьәләләрне хәл итү эшенә керешә. Кул астында эшләүче белгечләр белән бергә җыелып фикерләшәләр, проблемаларны чишү юлларын эзлиләр. Кирәкле инстанцияләр белән элемтәгә кереп тә булган мәсьәләләрне хәл итәләр. Әйе, хәл итәләр. Чөнки үзидарә органнарының төп эше нәкъ менә шул. Чөнки халык алдында җавап тотаслары бар. Расих Хасановка шәһәр җирлеге башына килергә 2004 елда район башлыгы Рәис Миннеханов тәкъдим итә. Ул вакытта яшь белгечнең Катнаш азык заводында директор урынбасары һәм мехатерат бригадасы белән җитәкчелек иткән чагы була. Ул вакытта безнең статистика информация кышагына мәгълүм булса, безнең ул вакытта 7185 кеше яши Саба җирлегендә, хәзерге көндә 9237 кеше. Менә шушы 18 ел битендә хәзер 19 ел китте, Аллага шөкер. Менә шушы 18 ел эчендә бу бөтен үлгән, туган, киткән, килгәннәрдән соң чисто механически инде 2050 кешегә артыклык барлыкка килде инде. Менә Аллага шөкер. Саба шәһәр җирлеге территориясе үзегез күрәсез, һәр даим зурая. Тимершәһәр ягына дагы нинди урамнар хасил булды бит инде хәзер. Подстанция артында дагы күпме хуҗалыклар барлыкка килде. Менә хуҗалык дигәндән безнең инде ул вакытта 2242 хуҗалык бар иде 2004 елның башына. Хәзер менә 2022 елның башына безнең 3274 хуҗалык исәптә тора. Бу менә шушы 18 елга 1032 хуҗалык арткан. 18 ел эчендә безнең инде хәзер халык саны арткач тагын безнең инде поселок городской типы шәһәр тибендәге җирлектә барлыкка килгәндә шушы сабабыз инде безнең 8000нан артык халык булгач инде шәһәр тибендәге бистәгә әйләндек инде. Эшли башлаганда безнең 29 гомуми йорт булса инде хәзер менә 18 елга 17 гомуми йорт арткан инде. Хәзер инде 46 гомуми йорт бар инде. Ничә еллардан бери инде алар акташ фирмасы инде төзү компаниясе безнең шушы җирлекнең бистәне үстерүдә зур эшләрен кертәләр. Капиталь ремонт ясыйсы булса да, үйләр төзисе булса да, менә алар тырышлыгы белән белгәнегезчә инде җирлегебездә бит инде хәзер 6 детсатыбыз бар. Элек бит ул 3 кенә детсат иде балалар бакчасы. Менә аларның көче белән инде өчесе дәген шушы акташ фирмасы көче белән төзелде бит инде детсатларыбызда. Менә инде аннары бит инде сәләтле балалар мәктәбе төзелде бит инде мәктәпкә килгәндә бер генә мәктәп бар бит әле Сабада гимназия гына. Менә сәләтле балалар мәктәбе булды. Менә хәзер инде 3нче мәктәбе Аллага шөкер төзелеп килә. Моның өчен зур тырышлыклары өчен инде үзебезнең республика җитәкчебезгә Рөстәм Нургалиевичкә, үзебезнең район җитәкчебезгә хакимият башлыгыбыз Рәис Нургалиевич Миннехановка, аның җитәкчелегендәге исполком җитәкчесенә Ишниязов Марат Рашатовичка, алар кул астындагы җитәкчелеккә зур рәхмәтен әйтәсе килә. Һәр ел инде безнең күпләгән күләмдә бит инде төзү, ремонт эшләре башкарыла. Кайда гына нинди генә эшләр башкарсак тагын без менә шушы җитәкчеләргә таянып, бер-беребезне аңлап, халыкның уй-фикерләрен тыңлап, шул нигездә без кайдан нинди нәрсә кирәк, нинди нәрсә ремонтлыйсы, шуларны башкарабыз. Тормыш девизы халык мәнфәгатен кайгыртуга сугарылган җитәкче кешенең гаилә мөнәсәбәтләреннән алып көн күреш проблемаларын хәл итүгә кадәр башкарабыз ди. Әле сорау булды, мөрәҗәгать булды инде Киров урамындагы менә юл кырые ишелгән бит инде мөрәҗәгать булды. Менә без аңа смета төзелдек, конкурс кичә уйнатылды. Менә 390 меңлек эш башкарылачак Алла берсә ПМК мелиорация оттыйнаны. Киров урамына кергәндә борылышта уже баганага кадәр җир ашалган итегендә турбалар салып, ул төшне киңәйтеп, шул өлешләрне ясарга кирәк безгә.
Halk bilen uramlarda işraşabız, organizatsiyalarda işraşabız. Mına şolunda soravlarını bireler, mına şol soravlar boyunca biz indi mına şuşa referendum akşaların koyda tutasın, şunday soravlarga tutabız Allah berse. Köp bosmalar salındı indi, şişmeler remontlandı, naberejni bik kışleşlenildi bitindi. Bu naberejni üskataba devam iterge ümit şartqıları var Allah berse, işleyse işler bik köp. Гомумән, җирлектә нинди генә өлкәне алсак та, үсеш кичергәне сизелә. Балалар бакчалары, мәктәпләр белән дә тыгыз элемтәдә тора Расих Мөбәрәкович. Даими җыелып, алардагы эшләр турында фикер алышалар. Расих Мөбәрәкович белән чынлап та без детсад ачылганнан бирле 2015 елдан бирле бергә кул тотынып эшлибез. Ул таләпчән, бик эшкә намус белән карый торган җитәкче. Шул сыйфатларны бездән дә таләп итә. Һәр вакыт безнең биналарның чисталыгын, андагы балаларның сәламәтлеген саклау өчен барлык мөмкинлекләрнең булуын һәр вакыт күзәтеп, безнең белән бергә эшне алып бара. Бүген коллективны 8 кеше берләштерә. Җирлекнең башкарма комитеты белән 2017 елдан Рашад Гыйльманов җитәкчелек итә. Аның сүзләренчә, башкарма орган бюджетта каралган финанс чыганаклары үзара салым акчалары тотылышын күзәтә. Җирлекнең бюджет тотылышының иң зур өлешен төкләндерү өчен тотылган чыгымнар тәшкил итә. Моторлау, төзәтү эшләрен башкару нәтиҗәсе җирлектә яшәүчеләрнең күз алдында ди ул. Халыкны кабул итү ягында да бүген эшнең гөрләгән чагы. Хәзерге вакытта алар эре терлек асраучы шәхси хуҗалыкларга субсидия бирү өчен документлар туплау белән мәшгуль. Нәркиз Мифтахова җирлектә 12 ел сәркатиб вазифасын башкара. Килгән һәр кешенең моңзарын үзебезнеке кебек кабул итәбез ди. Эшебез җиңел дип әйтмәс идем, ләкин инде безнең бистәбез бит инде шулкадәр төзек, шулкадәр мотор, шулкадәр чиста. Хәзер безнең инде халык шулай ук бик культурный дип әйтер идем мин. Алар булган әйбернең кадерен белергә өйрәнәләр. Шуңа күрә халык белән эшләүе елдан-ел җиңеләя бара дип әйтер идем мин. Без инде күбрәк кагаз эше белән утырабыз инде. Кагаз эше елдан-ел арта бара. Аның көндәлек эше, отчетлары, сайлау компаниялары инде барсы да безнең аша уза. Безнең райондагы 20 авыл җирлеген берләштергән беренчел профсоюз оешмасы бар. Аның җитәкчесе безнең Расих Мөбәрәкович. Ул үз эченә 82 берләшмә әгъзасын ала. Без һәр вакыт бердәм эшләгәндә дә, ял иткәндә дә, әле менә күптән түгел генә без Казан шәһәренә экскурсия барып кайттык, музейда булдык. Аннан соң концерт карадык Уникста. Шуңа күрә безнең эш белән ял гел чиратлашып бара дип әйтер идем мин. Менә Расих Мөбәрәкович белән инде мин озак еллар эшлим. Әйе, ул кырыс җитәкче, чөнки аның эшендә кырыс булмыйча була алмый берничек тә. Аның инде алы да юк, ялы да юк. Чөнки халык менә иртәнге 7дән шалтырата башларга мөмкин. Һәм кичке эш сәгате биткәч тә кеше килә әле. Кайда су баса, кайда нәрсә җимерелгән, кайда этири урамда дип. Шуңа күрә сабыр кеше дип әйтер идем Расих Мөбәрәкович турында. Расих Хәсәнов хәзерге вакытта башланып киткән чисталык 2 айлыгы буенча оешмалар биләмәсендәге урамнардагы тәртипне барлау, хезмәт, бөек җиңүнең 77 еллык бәйрәмнәрен каршы алу көннәренә әзерлек белән дә мәшгуль. Шуңа бәйле рәвештә предприятиеләргә йөкләнгән бурычларның әзерлеген дә тикшерә. Әйтик, менә шушы көннәрдә урамнарда яңа чүп савытлары барлыкка киләчәк. Торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәрләре аларны җыеп тезеп куйган. Инде яңалык буларак Сабаның үзәк урамында тиздән менә шундый мотор скамьялар урнаштырылачак. Аларда халык утырып ял итә алачак. Һәрбер булган организация апрель аеннан инде үзенең өмәләрен башлап җибәрде территориядә. Һәрбер организациягә җитәкчеләренә, эшчеләренә зур рәхмәт. Вакытында үзенең территорияләрен тардан арындырып, чистарттырып, хәзерге вакытта инде без инде эштәге организацияләрнең эшләрендәгеләрен үзләре тәртипләп бетереп, алга таба 9 май алдыннан апрель ахырларында урамнарны чистартуга күчәчәкбез Алла берсә. Быел белгәнегезчә инде бөек җиңүнең 77 еллыгын зурлап битендә үткәрәчәкбез Алла берсә. Шунлыктан инде безнең халык тарафыннан әйтелгән иде тәкъдим. Менә шушы Бауман урамы дип йөртәбез бит инде парад үтә торган урамга без хыялланган идек скамейкалар куярга дип. Моңа
20 organizatsiya biz sabahındagi organizatsiyalar birden qo'shildilar. Mana biz ko'rganimizcha birinchilardan bo'lib endi sabah jamiyati o'zining tirishligini ko'rsatdi. U endi uramga qo'yilgan skamikani mana shunday stilda motor ettirib yasadi. Hali bu o'zining birkasini emblemasini qo'yar Alloh bersa, mana har bir 20 organizatsiya o'zining birkalarini qo'yib motor ettirib shunday skamikalar bizning xalq tilida aytsak, Bowman uramida o'rnashtiriladi. Kommunal xizmatkorlar tomonidan bitinde 143 o'ringa plashatkalar yasalgan edi bit. Mana bu plashatkalarga konteynerlar razobrini bitta sotilgan qiyofatda yangilar qo'ygan edi. 300 dan ortiq 400 ga yaqin bunalarni ko'rdik. Endi kommunal xizmatkorlar kishi bilan jiydilar. Mana shu 9-may oldidan ular uramlarga shag'arilib o'tirtirlashaqlar. Bu endi har bir shubni ayrim jigo bara Tugerde betavayat ayırım, polietilin ayırım. Butaklar için kırığında tağı orun kaldırılatırgan bulduğunda bunun içinde ayırım maşina kayıttı. Alar şoşu 400'ler konteynerini 2 maşina bulayında elik kayıtkanı var idi, yana kayıttı. Şular alar konteynerlerini tagirmişti konteynerler plastikten çıkarıp ortadan uzatıp boşaltırgan bulay. Bu yana teknoloji ürünlerinde. Men o'ylab qolaman-da, bular qopqashli, vatmaslar, jimirmaslar, shuklarni vaqtida solib, vaqtida bular butunisidan olinib boradi. Өлкән ялгыз яшәүчеләрне дә күз уңыннан югалтмый җитәкче. Хәлләрен шәхсән үзе кереп тә сораша. Мәшәкатьләрендә ярдәмгә килә. Нәрсәгә мөрәҗәгать итсәм, менә шул миңа бөтен ялгыз кешегә иң кирәкле нәрсә менә шул минем өчен. Рәхмәт яусын. Җирле үзидарә органнарында эшләүчеләрнең хезмәте күп тә катлаулы да. Хөкүмәт эшеннән тыш гаиләләре өчен дә вакыт табарга кирәк. Башка җәмәгать эшләрендә дә актив булырга тиешләр. Соңгысы буенча шәһәр җирлеге аеруча спортта уңышларга ирешә. Хоккей, футбол, көрәш, шашка, чаңгы буенча командалар һәр вакыт алдынгылар рәтендә. Яңа елга җирлекне матурлау, бизәү буенча республика күләмендә призлы урыннар җиңү яулый. Булар әлбәттә барысы да хезмәттәшләре, җитәкчелек һәм халык белән кулга-кул тотынып эшләү нәтиҗәсе. Үзенең хезмәте дәверендә Расих Хәсәнов, район башлыгы, Татарстан Дәүләт Советы, Республика Президенты рәхмәт хатлары, хезмәтендәге казанышлары өчен медале белән бүләкләнгән. Хөрмәтле хезмәттәшләр, рөхсәт итегез сезне барыгызны дагын үзебезгә генә хас булган бәйрәмебез, муниципаль работниклар көне белән чын күңелдән котларга. Өзігізге, семьягызға, балаларыңызға, игіліклі балалар болып өсәрге, өзігізге исән сау болып, ауырышыңызда жеңілләрден генә болсын еді. Har вакыт ауыр болмасын. Муниципаль работникларның айындаларның эшләре халык белән эшли торган эш. Шуңа күрә барыбызны дагын халык яратсын. Халык белән аңлашып эшләгәндә генә безнең эш җиңелдән бара. Халык шуңа күрә бер-беребезне аңлап, халыкны тыңлап, үзебез алар белән берлектә эшләребезне эшләргә язсын. Җитәкчеләребезгә дә исән сау булырга язсын. Район, республика җитәкчеләренә. Авыл кешесе белән бер сүздә, бер фикердә булганда гына идарә итүчеләрнең дә эшләре гөрләп бара. Бәйрәм көннәрендә алар менә шулай хезмәт сафында үткәрә. Исәпсез-хисапсыз шишәсе мәсьәләләре белән көндәлек мәшәкатьләре аларны гел көтеп тора. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Алдагы минутларда без гаилә тарихында гасырлар авазы, тарихта без эзлебез, нәсел шәҗәрәсе бәйгесенең Саба районында узган зона этабында 2нче урынны алган Балтач районының Фазлыевлар гаиләсе чыгышын тәкъдим итәрбез. Ямлы кишләр, куанычлы тормышлар телибез сезгә. Бары тик яхшы хәбәрләр генә көтеп яшик.